Hazır biz sizning iqtiborga yozuvchi Shangiz Aytmatovning G'asrga so'zilgan kun asaridan bir uzuk taqdim etamiz. Zinur Nasibulin tarjima etgan bu uzuk Erik Bahman o'quvida yangraydi. Ana Beyit ziyaratının üç tarihi var. Rivayet şundan başlana. Uzgan asırlarda sarızak yerlerin yağlab algan juanlar, əsirlikке lekken soğuşçular bilen şamadan tış merhametsiz işitkenler. Yayı çıkkanda olar əsirlerini kurşı tirege kıllıkka satkanlar. Hem bu yüzüne göre bәхет iseplengen. Çünkü satılgan kul, irtemi soңмы туган якларына качып кайталган. Әміне juanlar үзләрендә куллыкта калдырганнарны котышкыч язмыш көткән. Алар кулның башына шири кидереп, котышкыч яза белән аның хәтерен үтергәннәр. Гадәттә мондый язмышка әсир ителгән яшь җегетләр дучар булган. Башта аларның топ-такыр итеп чәчләрен кырганнар. Чәчләр кырылып бетүгә тәҗрибәле сугымчы juanlar дөя суеп куя торган булганнар. Туналган тиренең иң калын тыгыз өлешен аерып алганнар. Аларны кисәкләргә бүлеп, җылы килеш әсирләрнең такыр башларына кирткәннәр. Бу шири кидерү дип йөртелгән. Мондый процедурага дучар ителүче я җәзага түзә алмыйча үлгән, я бөтен гомеренә хәтерен җуеп, манкуртка, үзенең үткәндәге гомерен хәтерләми торган күндәм кулга әверелгән. Ширидан соң башларын җиргә тигез алмасыннар өчен кулларының муеннарына агач камыт кидергәннәр. Шул хәлдә аларны җан ачысы белән кычкырган тавышлары ишетелмәсен өчен еракка буш далага алып киткәннәр. Һәм аяк-кулларын бәйләп, ризык су бирмичә кояш пешергән ачык кырда калдырганнар. Яза берничә тәүлек дәвам иткән. Бу урынга килү юлларын көчле сагастында тотканнар. Әгәр кемнең дә булса juanlar тарафыннан манкуртка әйләндерелүе турында хәбәр килеп җитсә, хәтта иң якын туганнары да аны коткарырга яки түләү бәрабәренә йолып алырга омтылмаганнар. Чөнки бу эш кешенең үзен түгел, карашкысын алу белән бер булган. Тик Нойман ана гына улының мондый язмышы белән килеш алмаган. Бу хакта риваятлар сөйли. Ана Бәйет зиратының исеме дә шуннан килә. Ачык далада калдырылганнарның күпчелеге Сарызакның көйдергеч кояш астында җан биргән. 5-6 манкурттан бер икесе генә исән кала торган булган. Алар ачлыктан яки сусаудан да түгел, ә башларына капланган ши дөя тирисенең кибеп куырылуы, кысылу нәтиҗәсендә туган кеше түзә алмаслык газаптан үлгәннәр. Рәхимсез кыздырган кояш нурларында кибеп, шири кулның кырылган башын тимер кыршау кебек кыскан. Икенче тәүлектә үк газапланучыларның чәчләре үсә башлаган. Азиатларның кылдай каты чәчләре кайчак ши тирене тишеп үскән. Ә күп очракта үзенә юл таба алмыйча бөгелеп, яңадан баш тиресен тишеп кергәннәр. Бу исә тагын да ныграк җафа китергән. Мондый газаплардан соң кешеләр акыл хәтерләрен җуйганнар. Juanlar 5-нче тәүлектә генә әсирләрнең үлеме-тереме икәнлекләрен килеп тикшерә торган булганнар. Бер генә кеше исән калган булса да максатка ирешелгән дип исәпләнгән. Андыйга су бирәләр, аяк-кулларын чишеп, быгауларыннан арындыралар, тәрбияләп аякка бастыралар. Кишләп хәтереннән мәхрүм ителгән, шуңа күрә бәясе ягыннан 10 сәламәт кылга тиң манкурт менә шул була инде. Хәтта шундый кагыйдә дә булган. Үзара бәрешләрдә кул манкурт үтерелсә, мондый зыянны каплату бәясе ирекле ырудашлары бәясеннән 3 тапкыр күбрәк булган. Манкурт үзенең кем икәнен,
кайда туып үскәнен, нәсел ыруын, үзенең исемен белмәгән, балачагын исеннән чыгарган, әти-әнисен оныткан. Бер сүз белән генә әйткәндә, манкорт үзен адәм заты итеп тоймаган. Үзенең минен аңлаудан мәхрүм ителгән манкорт хуҗалык эшләрендә күп яктан үстен саналган. Бу сүзсез, өнсез җан иясе тулысынча буйсынучан һәм хәвефсез булган. Ачу турында башына да китереп карамаган. Теләсә нинди кол биләүче өчен иң куркынычы колның баш күтәрүе. Һәрбер кол нигездә булачак баш күтәрүче. Бу кагыйдәгә бердән бер манкорт кына керми. Буйсынмау яки бунт аңа ят нәрсә. Ул андый омтылышны белми. Һәм шунлыктан аны карауллауның кирәге булмый. Ниндидер яшерен максатлары булыр дип шикләнәсе дә. Манкорт эт шикелле, бары тик үзенең хуҗасын гына таныган. Башкалар белән бернинди мөнәсәбәткә кермәгән. Аның бар уе корсагын тутыруына булган. Башка берни турында да хәстәре булмаган. Аның каравы тапшырылган эшне һич сүзсез тырышып, сукырларча башкарган. Манкортларын гадәттә иң пычрак авыр эшләрне эшләргә мәҗбүр иткәннәр, яки үтә түземлек, чыдамлык кирәк булган урыннарга куйганнар. Бер кешесез буш сарызак далаларында дөя көтүе янында үзлексез ялгызлыкка манкорт кына түз алган. Ул гына чыдаган. Ул бер үзе берничә кешене алыштырган. Аны бары ризык белән генә тәэмин ит. Шул очракта ул кыргый тормыш юклыкларга түзеп, җәен кышын кушылган эшне эшли биргән. Хуҗа буйрыгы манкорт өчен бөтен нәрсәдән өстен булган. Ә үзе өчен ризык һәм далада туңып үлмәслек иске мыскыдан башка берни дә таләп итмәгән. Кешенең хәтерен юкка чыгару, аның акылын җимерү, соңгы сулышына кадәр кешенең үзенеке булып кала торган, башкаларның кулы җитмәслек нәрсәләрнең тамырын йолкып атуга караганда, әсирнең башын кисү я булмаса, аңа бүтән шундый зыян эшләү әлбәттә җиңелрәк. Әмма үзләренең кара тарихлары ераклыгыннан вахшилекнең иң рәхимсез төрен үстерәп килгән күчмә жуан-жуаннар кешенең мондый газиз асылына да кул сузганнар. Алар кулларының җанлы хәтерен сурып алу ысулын тапканнар. Шуның белән кеше рухына карата күңелгә дә китергә мөмкин булмаган иң зур явызлыкны эшләгәннәр. Улының манкортка әверелдерүен ишетеп хәсрәткә сабышкан Найман ананың җылый-җылый былай дип әйтүе очраклы түгел бит. Синең хәтереңне йолкып алганда, баш сөягеңне кыскыч белән чикләү кыскан шикелле кибеп бөршкән дөя тиресе быргышлаганда, күзләрең чәчрәп чыгарлык итеп кыршау кысканда, сусау җилеңгә үткәндә, син бер тамчы суга тилмергәндә, бөтен тереклек иясенә яшәү биргән кояш сукыр бер яктырткыч, дөньядагы барлык яктырткычлардан да кара булып күренмәдеме балам? Авырту газапларына түзә алмыйча бәрелә сугыла кычкырганда, көннәр-төннәр буе күктән Алладан ярдәм көткәндә, болыт булып ябырылган чебеннәр ашаган тәннәрең тартышканда, акылың җуеп, сүнеп барганда, соңгы көчең җыеп, һәммәбезне дә бар иткән Алланы каргадыңмы балам? Котышкыч җаза аркасында акылыңны мәңгелеккә караңгылык каплап барганда, көчләп урыннан куптарылган хәтерең үткән белән бәйләнешен җуяр хәлгә җиткәндә, анаңның күз карашын, тау астындагы чишмә чылтыравын онытырлык вахшилек эчендә җимерелгән аңыңда үз исемең һәм атаң исеме юкка чыкканда,
туган тумашаларыңның сиңа ялшан елмайып караган сылуның исеме туман ичендә калганда, хәтерсезлек бушлыгына егылганда, сине якты дөньяга китергән анаңа ләгънәт укыдыңмы, балам? Бу вакыйгалар Азияның көньягыннан кысырыклап чыгарылган жуан-жуаннар төньякка ябырылып, сарызак җирләрен кулга төшергәч, биләмәләрен киңәйтү һәм куллар кулга төшерү өчен өзлексез сугышлар алып барган заманнарга карый. Баштагы чорда кинәт һөҗүм нәтиҗәсендә жуан-жуаннар сарызак тирәләрендә бик күп әсир кулга төшерәләр. Алар арасында хатын-кызлар һәм балалар да була. Аларны куллыкка куып алып китәләр. Ләкин баскынчыларга каршылык күрсәтү көчәя бара. Каты бәрелешләр була. Жуан-жуаннар сарызактан китәргә уйламыйлар да, киресенчә, терлекчелек өчен иркен булган бу якларда ныклап төпләнеп калырга җыеналар. Җирле кабиләләр исә монда югалту белән килешергә теләмиләр, иртәме соңмы басып алучыларны куып җибәрүне үзләренең бурычлар дип саныйлар. Зур һәм вак бәрелешләр әле теге якның, әле бу якның өстенлеге белән бара. Әмма бу алҗыткыч сугышлар чорында да тыныч вакытлар булып ала. Шундый тыныч чорларның берсендә Найман җирләренә карван белән товар алып килгән сәүдәгәрләр Сарызак җирендә дөя көтү янында яшь бер җегетне очратуларын сөйлиләр. Сәүдәгәрләр аңа сүз кушалар, ул манкорт булып чыга. Карап торга сәламәт күренә. Шундый язмышка дучар ителгән дип уйламасын да. Мөгаен заманында телгә дә, акылга да башкалардан ким булмагандыр. Үзе шундый яшь әле, яңа мыек чыгып килә. Кыяфәте дә начар түгел. Сүз куштыңмы? Дөньяга кичәгенә килгән диярсең, үзенең исемен дә, әтиәнисен дә, жуан-жуаннар аны нишләткәнен дә, кайда туганын да белми. Ни турында сорашсаң да дәшми, я булмаса әйе, юк дип кенә җавап кайтара. Кулы һәр чак батырып килгән баш киемендә. Гөнаһ булса да кешеләр гариплектән дә көләләр. Сүз шушы урынга җиткәч, башларына дөя тиресе ябышып үскән манкортлар да була икән дип көлешеп алдылар. Мондый манкорт өчен башыңны җылы су белән җибетеп, шул тирене куптарык дип куркыту, теләсән инде җәзадан да хәтәррәк икән. Кыргый ат шикелле ярсыр, әмма башына кагылдырмас. Андыйлар көндез дә, төнне дә баш киемнәрен салмыйлар, баш киеме белән йоклыйлар. Юләрен дә дип көләләр сәүдәгәрләр, әмма үз эшен төгәл үти. Карванчылар ул саклаган көтүдән тиешле ераклыкка киткәнче көтүне 4 күз белән күзәтә. Китәр алдыннан карванчылардан берәү манкортны булай дип шаярта. Йөрисе юлыбыз ерак. Кай якта, кемгә, кайсы сылуга сәлам ташырык? Әйт, яшермә. Бәлки синнән бүләк итеп яулык бирергәдер. Манкорт озак кына дәшми торганнан соң булай дигән. Мин көн сайын айга карыйм. Ул миңа. Без бер-беребезне ишетмибез. Анда кемдер утыра? Бу сөйләшү барганда сәүдәгәрләргә чәй ясап торган хатын Найман ана була. Найман ана кунакларга үз халәтен сиздерми. Бу хәбәр аңа нык тәэсир итүен, хәтта йөзе үзгәреп китүен беркем дә күрми. Бу яшь манкорт турында ул сәүдәгәрләрдән күбрәк сорашырга тели. Үзе нәкъ менә шул нәрсәдән, ишеткәненнән күбрәк белүдән курка да. Һәм үзен тыеп кала. Карван үз юлы белән китеп бара. Найман ана ул йокысыз төндә шуны аңлый. Сарызакта әлеге көтүче манкортны табып, аның үз улы түгеллегенә ышанмый торып, җаны тынгылык тапмаячак. Авыр куркыныч уйлар, ана күңелендәге ниндидер сиземләүгә корылган уен, улы яу кырында ятып калмагандыр дигән уйны тагын да терелтә иде. Мондый курку катыш әрнү,
күңелне рәхимсез тырнап торган шикләр белән җафа чиккәнче, улыңны 2 тапкыр күмү дә җиңелрәк булыр иде. Аның улын жуан-жуаннар белән булган алышларның берсендә үтерелгән дип исәплиләр. Ире аннан 1 ел элек һәлак булды. Найманнар арасында танылган шөһрәтле кеше иде. Соңыннан улы беренче яу белән үк әтисе өчен үч алырга китте. Үлгәннәрне яу кырында калдыру гадәте юк иде. Кабиләдәшләре мәетне үзләре белән алып кайтырга тиеш, ләкин алай итү мөмкин булмый. Бу зур алышта аның улының ат муенына авып төшүен күпләр күреп кала. Һәм сугыш шау-шуыннан өреккән ат аны читкә алып чаба. Җайдак ярдән авып төшкәч, аның аягы өзәңгегә эләгеп кала. Әминнән тагында ныграк кыты чыккан ат хуҗасының гәүдәсен өстерәп далага чаба. Ат үчиткәндәй дошман ягына табан томырла. Канлы кайнар сугыш барганда һәркем үз урынында булырга тиеш булса да, ырудашларыннан икәү атның юлына аркылы төшмәкче булалар. Ләкин чыкырда яшеренеп торган жуан-жуаннар төркеменнән берничә сугышчы аларның юлын бүлә. Найманнарның берсенә ук тиеп шунда ук үлә, ә икенчесе авыр яраланып кире борыла. Үзләре ягына чыгу белән шунда ук җиргә ава. Бу вакыйга найманнарга жуан-жуаннарның засадада качып торып, иң кирәкле мәлдә яннан китереп бәргә җыенган яңа бер төркемен вакытында ачарга ярдәм итә. Найманнар кешеләрен яңадан туплап тәртипкә китереп, сугышка ыргылыр өчен ашыгыч чигенергә булалар. Һәм әлбәттә Найман ананың улы белән ни булып бетүе хакында кызыксыну кайгысы булмый. Найманнар егетнең гәүдәсен берничә көн буе эзлиләр. Ләкин аның үзен дә, атын да, коралын да таба алмыйлар. Аның һәлак булуы беркемдә дә шик тудырмый. Хәтта яраланган гына булса да, бу көннәр эчендә кан агудан һәм сусаудан далада үлеп калган булыр иде. Яшь сугышчының буш далада җирләнми калуына бары да кайгырышалар. Сугышта кешеләрнең һәлак булуын Найман аны әлбәттә аңлый иде. Ләкин улының яу кырында ташландык хәлдә калуы, җирләнмәү турындагы уйлар аңа һич тынгы бирми иде. Бу хакта уйламас өчен аңа улының үле икәнлегенә үз күзләре белән күреп ышанырга кирәк. Ул чагында үзеңне язмыштан узмыш юк дип юатырга булыр иде. Барыннан да бигрәк улының аты эзсез югалуы борчый. Ат бит яраланмаган, үтерелмәгән. Иртәме соңмы ат өзәңгегә аягы эләгеп калган хуҗасының мәетен сөйрәп кайтып җитәргә тиешле бит. Ә ул кайтмады. Ана кешене төрле шикләр борчыды. Уйлары һаман бер тирәдә чуалды. Атка нәрсә булган? Улының сугыш кораллары кайда? Алар буенча читләтеп булса да улының язмышын ачыклап булыр иде. Озак чабудан хәлдән тайган атның жуан-жуаннар кулына төшү дә ихтимал бит. Бу чиракта аның үзәңгедә өстерәлеп йөргән улын нишләткәннәр? Җиргә күмгәннәрме? Яки дала йырткычлары ихтиярына ташлаганнармы? Әгәр ул әле ниндидер мөгъҗиза белән тере булса, аны үтереп ташлаганнармы? Яки шик икеләнүләрнең ахыры юк. Узгынчы сәүдәгәрләр яшь маңкорт турында сүз кузгатып Найман ананың яралы йөрәгенә ут салуларын белмиләр иде. Аның йөрәген ниндидер сизенү урыннан куптарды. Яшь маңкортның югалган үз улы булу ихтималы аның күңелен һәм аңын торган сайын көчлерәк яулый барды. Ана кеше шуны аңлады. Әлеге маңкортны эзләп табып, улы түгеллегенә ышанмыйча, аңа тынгы булмаячак. Ялгыз башың Сарызәк далаларына баруның хәтәр нәрсә икәнен ул белә иде. Ләкин уйлаган эшенә кемне дә булса катнаштырырга теләмәде. Аны берәү дә аңламас иде. Иң якын кешеләре дә моны хупламас иде. Күптән үтерелгән улыңны эзләп ничек сәфәр чыкмак кирәк? Ниндидер ишраклык аркасында исән калып маңкортка әйләндерелгән икән, аны эзләү үз йөрәгеңне үзең талау шулай ук мәгънәсезлек. Чөнки маңкорт элекке кешенең тышкы кабыгы, карашкысы гына.
Таң сызылып килгәндә, юлга тулысынча әзер булып, Найман ана йортыннан чыкты. Артык сорау биреп беркем дә борчымасын өчен иртәрәк кузгалырга булды. Сарызак далаларында кешене табу әлбәттә ансат түгел. Кеше монда ком бертеге. Әмма аның янында зур көтү булганда эш бераз ансатлана төшә. Көтүне тапкач, көтүчесен дә тапмый калмыйсың. Найман ана шуңа исәп тота иде. Әмма озак эзләнүләр әлегә берни дә бирмәде. Ул инде борчыла да башлаган иде. Көтү башка урыннарга китмәде микән? Жуан-жуаннар ул дияләрне көтүе белән Хива яки Бухарага сатарга затмадылар микән? Ул очракта көтүче шул кадәр ерак җирләрдән әйләнеп кайталармы? Күңелен сагыш һәм шик талаган ана авылдан чыгып киткәндә бер генә нәрсә турында хыялланды. Бары улын тере килеш күрергә иде. Манкурт булмагай кем булсын, берни дә хәтерләмәсен, аңламасын, тик аның улы гына булсын, исән булсын. Бар тик исән генә булсын. Ана кеше өчен азмыни бу? Шундый уйлар белән килгәндә калкулыкка күтәрелгәч, бик зур дөя көтүен күреп алды. Найман ана үзенең ак маясын куалап, бар кешене чаптыра башлады. Беренче минутларда ул көтүне табу шатлыгыннан нишләргә белмәде. Соңыннан манкортка әйләндерелгән улын күрүдән куркып, калтырана башлады. Бираздан аны тагын шатлык биләп алды һәм үзенең нишләгәнен үзе дә рәтләп аңламый башлады. Менә ул эзләгән көтү. Ә көтүчесе кайда соң? Кайдадыр шушында булырга тиеш. Чыннан да көтү йөргән тигезлекнең теге ягында бер кеше күренде. Ерактан аның кем икәнен аерып булмый иде. Бер кулына озын таяк тоткан, икенчесе белән кирәк ярагы йөкләнгән дөясен җитәкләгән көтүче якынлашып килгән Найман анага батырып кигән бүрек астыннан тыныч кына карап тора иде. Якынлашып улын танып алгач, Найман ана атланган дөясе өстеннән ничек төшкәнен дә сизмәде. Әллә шуып, әллә егылып төште. Улым, балакаем, мин сине күпме эзләдем. Ул шәнечкеле куакларны йырып, улы янына ташланды. Мин синең әниең, улым. Һәм шунда ук барын да аңлап алды. Ачы күз яшьләре белән үксеп елап җибәрде. Никадәр үзен кулга алырга теләсә дә тыела алмады. Аяктан егылмас өчен битараф калган улының иңнәренә ябышты. Күптән баш өстендә торган һәм менә хәзер бер юлы ишелеп төшкән, үзен изеп барган хәсрәтенә түзә алмыйча җылады да җылады. Күз яшьләре аша, битенә ябышкан шал чәчләре аша, яшь катыш юл тузанын йөзенә уяган бармаклары аша улының кадерле чырайына карап, аның күз карашын тутарга теләде. Аның үз анасын тануын көтте, шуңа өметләнде. Үз анаңны тану шундый гади, аңлаешлы нәрсә бит. Ләкин Найман ананың монда килеп чыгуы да, күз яшьләре дә аңа бер ничек тә тәэсир итмәде. Аның кем булуын, ни өчен елавын да сорамады. Көтүче иңнәреннән ананың кулларын алып ташлады да, дөясен җитәкләп, көтүнең икенче башына китеп барды. Найман ана үкси-үкси сыгылып төште. Йөзен куллары белән каплады һәм беравык башын күтәрмичә утырды. Соңыннан бар көчен җыеп тыныч булырга тырышып, улы янына китте. Манкорт улы берни дә булмагандай, тирән батырып килгән баш кием астыннан аңа мәгънәсез һәм битараф бер караш ташлап алды. Кояшта карайып янган тупасланган арык йөзендә ниндидер зәгыйфь бер елмаю галәмәте чагылгандай булды.
Әмма нәрсәгә карата булса да бер нинди дә кызыксыну әсәре чагылдырылмаган күзләре элеккечә битараф иде. Утыр, сөйләшик, диде Найман ана авырсулап. Алар җиргә утырдылар. Син мине таныйсыңмы, диде әнисе. Манкорт юк дигәнне белдереп башын чайкады. Синең исемең ничек? Манкорт, дип җавап бирде ул. Сине хәзер шулай дип йөртәләр. Элекке исемең хәтереңдәме? Шын исемеңне исеңә төшер. Манкорт дәшмәде. Анасы күреп тора, ул нәрсәдер хәтерләргә тырыша. Кишәнүдә маңгайына тир бәреп чыкты. Күзләрен сыек рәшә каплады. Әмма аның бу кишәнүе таш стенага килеп терәлде. Һәм ул аны бер ничек тә үтә алмады булса кирәк. Әтиеңнең исеме ничек иде? Син үзең кем? Кайда тудың? Нәселең кем? Юк. Ул бер ни дә белми, бер ни дә хәтерләми иде. Нишләткәннәр алар сине, диде ана хәлсез пышылдап. Ирнәре тагын да аңа буйсынмыйча дерелдәргә тотынды. Нәфрәт һәм хәсрәтенә төелеп, тагын үкси башлады. Тик ананың үзгәләнүе Манкортка бер ничек тә тәэсир итмәде. Кешенең җирен тартып алырга була, байлыгын тартып алырга була, гомерен дә алырга була дип үз алдына сөйли иде ул. Кешене хәтереннән мәхрүм итүне кем уйлап чыгарган? Я Алла! Әгәр син чыннан да бар икән, ничек моңа юл куйдың? Җирдә моннан башка явызлык азмы әллә? Ләкин аның улына, Манкорт улына бер ни дә тәэсир итмәде. Найман ана улына аның кем икәнлеген сораштыру юлы белән түгел, кат-кат туку чарасы белән аңлатмакчы булды. Синең исемең Юламан. Ишетәсеңме? Син Юламан. Әтиеңнең исеме Дөненбай иде. Әтиеңне хәтерләмисеңме? Ул бит сине бала чагыңнан җәя тартып ук атырга өйрәтте. Мин синең әниең. Син минем улым. Син Найманнар кабиләсеннән, аңладыңмы? Син Найман. Ана кеше ни генә әйтмәсен, улы бер нинди кызыксыну күрсәтми. Әйтерсең, сүз башка кеше турында бара. Үлән арасында шикерткә чирүлдәвендә шулай битараф кабул итә торгандыр мөгаен. Син монда килгәнче ниләр булганын беләсеңме, дип сорый Найман ана Манкорт улыннан. Бер ни дә булмаган, ди Манкорт. Төн булганмы? Көн булганмы? Бер ни дә булмаган. Син нәрсә теләр идең? Хуҗамныкы кебек чәчем булсын иде. Кил әле, карыйм. Нишләткәннәр икән синең бу башкаеңны, дип Найман ана улының башына үрелә. Манкорт кинәт читкә тайпыла, баш киеменә тотына һәм башкача анасына күтәрелеп тә карамый. Найман ана улы алдында аның башы турында телгә алырга ярамаганын аңлый. Нәкъ шул чакта еракта дөягә атланган кеше килүе күренә. Кем ул, дип сорый Найман ана. Ул миңа ризык алып килә, ди улы. Жуан күреп алганчы күздән югалырга кирәк иде. Найман ана дөясен чүктереп ияргә менә. Син бер ни дә әйтмә, мин тиздән килермен, ди. Ул җавап бирмәде. Аңа барыбер иде. Найман ана бу төнне далада ялгыз уздырды. Улы янына барга шикләнде. Жуан-жуаннарның көтү янында куна калу ихтималы бар иде. Найман ана улын кыллыкта калдырмаска,
үзе белән алып кайту чарасын күрергә булды. Аңсыз манкорт булса булсын, кешесез далада жуан-жуаннар көтүен көтүп йөргәнче, үз җирендә, үз кешеләре арасында булсын. Ана йөрәге шулай куша. Үз каныңны кыллыкта калдырып булмый, ә бәлки туган җирләрендә бала чакларын исенә төшерер, аңа кайтыр. Иртәгесен Найман ана диясенә атланды да улы янына китте. Көтү тирәсендә жуан-жуаннар булмагына ышангач, якынлашып улына кычкырды. Юламан! Исәнме, Юламан! Улы әйләнеп карагач шатлыгыннан кычкырып җибәрде. Ләкин шунда ук аның үз исемен ишетүгә түгел, бары тик кеше тавышына гына әйләнеп каравын аңлады. Найман ана тагын бер тапкыр улының сүнгән хәтерен тергезергә тырышып карады. Исемең ничек? Исемеңне исеңә төшер дип ялварды ул. Синең исемең манкорт түгел, Юламан. Без сиңа юлда туганга күрә шундый исем куштык. Син тугач туктап 3 көн буе бәйрәм иттек. Сүзләрнең манкортка бернинди тәэсире булмаса да, ана кеше сөйләвендә булды. Бәлки хәтер төпкелендә нинди дә булса очкын ялтырап куяр дип өметләнде. Ләкин бу гомерлеккә бикләнгән ишеккә башың белән бәрү иде. Найман ана улына үзе белән алып килгән ризыкларны ашатты. Бишек җырларын җырлады. Җырлар аңа бик ошады. Карайып янган, катып калган йөзендә ниндидер җылылык, җан әсәре күренде. Һәм менә шуннан соң ана кеше улын бу җирләрне жуан-жуаннарын ташлап, туган якларына кайтырга үгетли башлады. Манкорт көтүне калдырып каядыр китүне күз алдына да китерә алмый иде. Юк, хуҗа көтү яныннан китмәскә кушты. Хуҗа кушкач, ул китә алмый. Бу юкка азаплану, тырышулар күпме вакытны алгандыр, анысын кем белгән. Найман ана көтү тирәсендә дөягә атланган жуан-жуан күренгәч кенә бүленергә мәҗбүр булды. Жуан-жуан инде шактый ук якынлашкан һәм бик каты чаптырып килә. Найман ана дөясенә атланып таю ягын карады. Әмма икенче яктан тагын бер жуан-жуан күренде. Найман ана үзенең җитез дөясен икесенең арасына юнәлдерде. Эзәрлекләүне сизгән мал бар кешенә чапты. Жуан-жуаннар сөңгеләрен селкеп кычкыра-кычкыра арттан куаладылар. Ләкин ак маяны куып җитү мөмкин түгел иде. Көтү янына әйләнеп кайткач, жуан-жуаннар ачудан манкортны кыйнарга тотындылар. Ләкин ни файда? Ул үзен минем әни дип әйтте. Манкортның бар сүзе шул булды. Инде әни булсын, синең әниң юк. Беләсеңме ни өчен килгән ул? Беләсеңме? Ул синең бүркеңне йолкып алып, башыңны пар белән җебетергә тели. Бу сүзләрне ишеткәч, манкорт агарынып калды. Кара тутлы йөзе көлтүсенә керде. Муенын җыерып башына тотынды. Ерткыч күзләре белән як-ягына каранды. Ә син курыкма. Мә, тот шуны. Жуан-жуаннарның өлкәне аның кулына җәя белән ук тоттырды. Атып каралы. Жуан-жуаннарның кешесе эшләпәсен һавага чөйде. Ук эшләпәне үтәли тишеп чыккан иде. Күрсәнә, дип гаҗәпләнде жуан-жуан. Кулының хәтере яхшы. Найман ана ясыннан куптарылган кош шикелле шул тирәдә бөтерелде. Нишләргә? Алда нәрсә көтә? Жуан-жуаннар хәзер көтүне аның улы белән бергә үз урдалары тирәсенә алып китәрләрме, яки сагалап торып аны эләктерергә уйларлармы? Күзәтә торгач, жуан-жуаннарның көтүне ташлап китүләрен күреп бик шатланды. Найман ана бик озак аларны күздән югалтмый торды. Тегеләр офык артына кереп югалгач, улы янына килергә булды. Ничек кенә булса да аны алып кайтырга кирәк. Найманнар әсир егетләрне килмешәкләрнең ничек гарипләүләрен, кимсетүләрен күреп, нәфрәт уты белән янсыннар һәм коралга тотынсыннар. Эш җирләрнең басып алынуында гына түгел, җир барсына да җитәр иде.
Жуан-жуаннарның мондый явызлыгына ничек түзеп тормак кирәк? Улы янына кире борылып килгәндә, Найман ана шулай уйлады. Кич булып килә иде. Ул көтү арасына килеп керде. Як-ягына каранды, әмма улы күренми иде. Ул атланып йөри торган дөя генә тезгенен җирдән сөйрәтеп иректә йөри иде. Юламан! Юламан, улым! Кайда син? Аңа беркем дә җавап кайтармады. Юламан! Кайда син? Бу мин, синең анаң! Тыңгысызланып тирә-якка карана-карана, ана кеше Маңкорт улының дөя күләгәсенә яшеренгән килеш тезләнеп ук төзәвен күрмәде. Улы батып баручы кояшның нурлары күзенә төшкәнлектән уңайлы мизгелне туры китерә алмыйды. Юламан! Улым! Дип чакыра иде Найман ана, аңа бер хәл булмады микән дип борчылып. Ярында килеш икенче як кабырылгач, атма! Дип кычкырырга гына өлгерде. Сызгырып килгән ук аның сул як күкрәген тишеп керде. Найман ана иелеп дөянең муенын кочаклаган килеш, әкрен генә җиргә шуып төшә башлады. Аның башыннан ычкынган яулыгы җиргә төшеп җиткәнче кошка әверелде һәм кычкыра-кычкыра очып китте. Исеңә төшер, кем син? Исемең ничек? Синең әтиең Дөненбай, Дөненбай, Дөненбай. Сарызак далаларында төннәрен Дөненбай дигән кош шул заманнардан бирле очып йөри башлаган диләр. Далада юлчы күренсә, Дөненбай кычкыра-кычкыра аның тирәсендә бөтерелә. Кем син? Кем син? Исемең ничек? Кем син? Синең атаң Дөненбай, Дөненбай, Дөненбай. Найман ана күмелгән урын шуннан бирле ана бәйет зираты дип йөртелә башлаган.